Яңа китап бу. Мындай китап, мындай темалы китап чыкканы юк бер жердә дә. Минең кебек прозаик Татарстанда юк бүгендә. Әмирхан абый миңа бәя бирде. Енекей, классик. Яки 17 елдан бирле прозада синең кебек язучы булганы юк иде. Мына мен кишене карый беләм, бик самостоятельный кеше, мин Аллага шөкер. Мине язучылар берлеге яратмыйлар. Язучыларның күбесе. Лавкач янда лавкач, лавкач янда лавкач. Бигрәк та Союзда. Кемнәр генә юганда. Мына акча эшләр өчен, премиялар өчен, әллә нәрсәләр эшләп бетәләр. Мына шушы язучыларга карап йөреп мин һәм җидем да мына исеме. Кеме генә юк татарның. Мына монда Ркаил Зайдулла да бар, Раил Файзуллин да бар, Ринат Харис да бар. Положительный яктан түгел. Айдар Халим да бар. Шуннан соң Фаузия бар. Площадька килдем дә, изләп, Фатихны, главаның. Шуннан Пикетның уртасында Шами белән Айдар Халим сөйләшеп торалар. Айдар Халим тегнәргә сөйли нәрсәләр, сөйли. Пикет урысча бара. Иштә Халимның әйткәне. Если бы я был президентом. Киләле президент чакыра бит нәрсә монда ди. Шуннан бардым. Шами миннән сорый урысчалап. Зайнун, если бы вы были президентом, что бы делали? Мин әйтәм, сорау бирәм. Я президентом? Да, ди. Я президентом. Вопрос задавайте дип, вакытсыз нәрсә сөйләргә ди. Мине президент куйсалар, мин әйтәм, икенче көнне Москвага алып китерләр. Я Матросский Тишнага ябып куярлар. Я юкны чайна бирмәдем, әйтәм. Зур должность бирерләр. Мына бит Айдар Халим ди. Мин президент булсам дип әйтәм. Мен әйтәм, иптәш Шамиев каралы, шундый президент буламы? Үзе бәләкәй, үзе пиләш, үзе гел юкны сөйли. Мен әйтәм, Ходай сакласын безгә, мен әйтәм, Айдар Халимның президент булганыннан. Мин әйтәм, бер вакытта президент чыкмый. Мен әйтәм, шул көнне үк мен әйтәм, халыкны күтәрә башлыйм. Бу китапта юмор гына түгел, монда бик яхшы хикаялар бар Шаймиев турында. Бик яхшы хикаялар бар монда Әмирхан абый Енекей турында. Мына 45-тә яза башладым мен. 27 повесть, 7 роман, 450-дән артык хикая. Халык җыгылып укый мине. Но 13-нче елны мине китап кибетендә сатудан туктаттылар. Мин негласный контроль астында. Кешеләр пристроиться итеп, урыстан куркып, яраклашып яшиләр. Хәзер җир шантрапа төшкәнмендә. Урыска татарны сатып. Әмирхан Енекейне укырга кирәк, Мавдиевны укырга кирәк. Милли хис безнең бер вакытта күтәреләчәк түгел. 13-нче елны статья яздым. Россия глазами татарина дип. Ундыр бүлектән тора. Бер урыс галиме миңа каршы чыгып язмады. Мин татар газетләрен укыганым юк. Бер нәрсә дә юк аларда. Укырга бер юк. Мына бердән-бер газетны алдырам укыйм мин. Нине? Звезда Поволжьены. Укырга юк, бер нәрсә юк. Элек чөгендердә язалар, хәзер чөгендердә язмыйлар. Безнең халыкны 80-90% куркырга өйрәтте урыс. Уйлап кара, 450 елына чабалар, үтерәләр, кичәләр. Президент атамасы бетә дисеңме инде? Халык күтәрелсә бетмей. Путин указ чыгарды татар телен укытуны туктатырга. Мин 6 лауреатны йөреп чыктым Тукай премиясе. Әйдәгез мен там ачык капчык утырам сезне. Берсе дә чыкмады. Әгәр дә без ачыкка чыксак, без Путинны битерәдек. Шу вопрос буенча. Ул админ әйтәдер юланы. Мына бүгендә татарда мына Сарыбашка кайттым, анда татар авылы юк. Сарыбашта татар мәктәбе юк. Детсатлар урысча сөйләшәләр барысы да. Балалар мына шушны күк балалар урамда бар да урысча сөйләшә. Татар язучылар берлеге. Минең фамилияның З хәрфен дә чыгармый. Күнчелек зур. Бу Данил әфәнде белән дә шулай булачакмы дисең? Данил анда бит яңа хәзер Данил. Хәзер әйтеп куям Данил турында. Әйбәт егет ул, шәп диләр, әйбәт диләр. Вәләкин безнең язучылар берлеге бер вакытта да яхшы итеп эшләмәячәк. Чөнки безнең язучылар берлеген бик каты итеп Москва рус шовинизмы контрольдә тота. Яздырмыйлар. Мына сен уйлап кара. Минең 60 яшьлыкны үткәрмәделәр, 70 яшьлыкны үткәрмәделәр, 80 яшьлыкны үткәрмәделәр монда. Председатель мөрәҗәгать иттем. Рафиска. Рафис мин әйтәм, миңа быел июль аенда 80 яшь тула. Бер генә том китап чыгар әле. Беләсең нәрсә дип җавап бирде, елмаеп гына. Безнең язучылар берлегендә синең китапны чыгара торган акча юк. Издеваться итәләр, понимаешь? Язучылар берлеге биткән ул уже. Юк. Бер нәрсә дә калмаган. Һәм аның бүгенге көнне татарга кирәге дә юк.